Muhterem cemaat, Esselamu Aleyküm. Biz Tataristan ota-analары дип исемләнгән инициатив төркем бүгенге көндә Татарстаныбызның мәгариф өлкәсендә күзәтелгән күренешләрдән зур ризасызлык белдерәбез. Бүген исә илебездә тынгысыз вакыйгалар чоры хөкем сүрә. Һәм шушы кысаларда күпме татар Рәсәй мәнфәгатьләрен яклап һәлак булуга карамастан, мәгариф өлкәсендә милли сәясәт татар теленә һәм татар халкына карата оештырылган агрессив милли сәясәт дәвам итә һәм яңадан яңа көчләр алып дәвам итә. Без яңадан яңа югалтулар кичерәбез. Иң зур югалтуларның берсе бу соңгы уку елында 2022-23 уку елларында яңа ФГОС керттеләр. Яңа белем бирү дәүләт стандартлары һәм бу яңа ФГОСка китереп төзелгән яңа уку планнары билгеләнде. Һәм бу уку планнарының һәр кайсысында да татар теле, туган тел дәресләре юк иде. Булганнарында да татар теле дәресләренең сәгатьләре яңадан чикләнгән, киселгән, кыскартылган булды. Һәм шушының белән күпме Татарстан мәктәбенең программасыннан туган тел дәресләре гомумән төшеп калды. Күпме татар баласы гомумән туган телен өйрәнүдән мохтаҗ калды һәм күпчелек түгел, бүтән барлык калган мәктәпләре дә татар мәктәпләрендә дә татар теле сәгатьләре яңадан кыскартылып, киселеп, юк дәрәҗәсенә төшерелеп калынды. Әле булардан тыш җәмәгать мәктәпләрдә һәм бакчаларда даими рәвештә балаларны тәрбияләү программасы бара. Күп кенә авыл мәктәпләрендә, күп кенә авыл бакчаларында, шәһәр бакчаларында, мәктәпләрдә һәм бакчаларда барган чаралар мәҗбүри рәвештә рус телендә дә үткәрелә башлады. Каршы килгән ата-анага һәр вакыт инде мәгариф белем бирү оешмасының җитәкчесе һәр вакыт тиешле җавабын таба. Әле бу гына түгел җәмәгать, мәгариф сәясәте моның белән генә чикләнмәде. Инде хәзер безнең татар балаларына күмәкләштереп, аларны җыеп, кулларын өскә күтәртеп, мин урыс дип кычкырып, чараларда катнашырга мәҗбүр итәләр. Там идет дальше. Я русский. Вот она. Просто наверх подняли руку. Безнең уйлавыбызча, интернациональ булган күп милләтле Рәсәйдә бу мөмкин хәл түгел. Я русский. Ну что все вообще не русский, что ли? Нет. Ну я понимаю, что тут не русский граждане нет. Нет? Рәсәй Федерациясының төп документы булган Конституцияның 273 фазы мәгариф турында булган канунының 3-нче менә маддәсенең 1-3 пунктларында ачыктан-ачык акка кара белән язылган җәмәгать. Основные принципы государственной политики в сфере образования основываются на следующих принципах: гуманистический характер образования, прав и свобод личности, свободного развития личности, воспитание взаимоуважения, защита и развитие этнокультурных особенностей и традиций народов Российской Федерации в условиях многонационального государства дип язылган. Менә шул ук 273 фазы канунының 12-нче маддәсендә язылган, шулай ук 2-нче пунктында: не допускается использование просветительской деятельности для разжигания социальной, расовой, национальной или религиозной розни, для агитации, пропагандирующей исключительность, превосходство диелгән. Җәмәгать бу турыдан-туры безнең хокукларны бозу процессы бара дигәнне аңлата. Шулай ук кичә мәгълүмат чараларында менә шушы ризасызлыкка карата җаваплар яздылар. Ул җавапта язылган менә я русский дигән өлеше, аның мин россиянин дигән подразумевается. Вот это там подразумевается диелгән инде. Имеется в виду вот это диелгән. Җәмәгать, без җүләр түгел. Монда о чем говорится, то и подразумевается. Я россиянин дип җырлаган булсалар, бу бер хәл булыр иде. Әйдәгез, хәзер Татарстанның бәйрәме көнендә, август ахырында, бездә бөтен урыс балаларына я татарин дип җырлатабыз да, я татарстанец дигәнне аңлата дип аңлатма бирәбез.
Qoya qarı prokuratura. Менә prokuratura bu очракта qoya qarый. Bu turdan turu bizning huquqlarni buzuvchi voqea. Maktab ул bilim biri uyushmasi. Biz anda balalarimizni davlatga ishonib, kuni bo'yina bilim olirga deb berib chiqaramiz. Ularga hozir endi bir to'xtovsiz siyosat turida to'qilar, NATO turida, Donbass turida ularni endi so'z aytmaymiz. Endi hozir yetmasa ularning milliy o'z belgilanuvlarini, ularning ruhiy o'z qiymatlarini mana shunday hujum boshlandi. Поднимайте руки вверх. Я русский. Толчок должен быть. Небо. В НАТО. Ayda biz hozir matematika, fizika darslarında balalarga otu darsları kiritamiz de ulardan 10 yoshlik, 13 yoshlik soldatlar yasaymiz. Qabatlab aytamiz, maktab ul bilim olu o'rni. Ham ul o'zining aslına to'g'ri kelirga tegish. Мәгариф өлкәсендә барган бу чаралар җәмәгать ата-анага баласын мәктәптән алып иде укыту форматына күчергә мәҗбүр итә. Без бит җәмәгать бу илнең, бу җирнең турыдан-туры хуҗалары, Рәсәйнең гражданнары, Рәсәйнең хуҗалары бу турыда конституциябызда безнең ачыктан-ачык язылган. Biz балаларыбызны дәүләт бюджеты хакына үзебез теләгәнчә укытырга хокуклы. Һәм biz bu ситуациядә җәмәгать тыныч кына кала алмадык. Татарстаныбызның җитәкчесе булган Рөстәм Нургалиевич Миңнехановка һәм мәгариф министры Илсур Гәрәевич Хәдиуллинга үзебезнең төркемебез исеменнән хатлар юлладык. Без бу ситуацияны аңлатып бирүне үтенәбез. Әлеге видеодагы укытучы ханым иң кимендә балалардан гафу үтенергә тиеш. Безнеңчә һәм ата-аналарга моны ничектер аңлатып бирергә тиеш. Кичәге СМИда чыккан я русский, ул мин россиянин дигән сүз монда имеется в виду дигән вариант безне канәгатьләндерми. Булмаса, biz ата-аналар төркеме исеменнән прокуратурага мөрәҗәгать итәргә мәҗбүр булабыз һәм бу ханымны җаваплылыкка тартуны без хаклы дип саныйбыз. Һәм җәмәгать, сездән үтенеп сорыйбыз. Әгәр дә сезнең мәктәпләрдә сезнең балалар белән шушыңа ошаган чаралар күзәтелә икән, зинһар сүзсез генә калмагыз. Зинһар тавышсыз калдырмагыз моны. Чөнки бүгенге көндә без сезнең белән әүлияләр булып утырабыз икән, иртәгә без өрәкләр булабыз җәмәгать. Әгәр дә сез үзегез нәрсәләр таләп итеп аларны үтәмиләр икән, шуңа карамастан да сезнең хукукларны бозу дәвам итә икән, җәмәгать, языгыз безгә, языгыз мәгълүмат чараларына. Моны яктыртырга кирәк. Әгәр дә без бүген үзебез көрәшмибез икән, безнең өчен беркем дә көрәшмәячәк. Бөек татар дигән сүзне кабатлап йөрү, әле ул исемгә лаек булырга тиешлегебезне дә аңлата җәмәгать. Бөек булган татарлар үз мәнфәгатьләрен яклый белгәннәр. Там идет дальше. Я русский. Вот она. Просто наверх подняли